Ишәме, Кыш бабай? Минем исемем Марат. Ярый, улым, ярый. Кызым, безнең бүләкләр әзерме инде? Укымаган хатлар калмадымы икән? Эх, бу яшьләр, тагын телефонда утыра инде. Юк, Кыш бабай, кара әле. Ашчаның 6нчы мәктәбенең кышкы шәһәрченә карап, исем китеп утырам. Эх, шушы матурлыкка барып кайтыйк әле. Ник, кызым, әйдә киттек. Карагыз әле, безне ничек матур итеп ясап куйганнар. Кара әле, Кыш бабай, каян тапканнар дигән мондый матур төсләрне? Тундрадан хәтле килеп, буланнарым мине каршы алырга чыккан. Менә бу ичмасам әкият. Бигрәк зурлаганнар. Әйдәгез әле, дуслар, төрле уенчыклар белән бизәлгән чыршы тирәли, җыр җырлап әйләнеп, бала-чака кайтып килик әле. Бу 6нчы мәктәп безне нинди мөгъҗизалар белән шаккатырыр икән? Мондагы хозурлык, әкияти серлелек яңа ел шәһәрчеген хәтерләтә. Кара әле, кызым, минем әкият геройларында үз урыннарын алганнар. Алар безне серле, сихри әкият дөньясына алып кирер китәләр кебек. Безгә Идел буе халыклары да кунакка килгәннәр икән. Төрле милләтләрнең үзләренә генә хас булган милли бизәкләре, төрле төсләр белән генә янып торалар. Күңелләргә шатлык, куаныч алып килә торган мизгел яңа ел ишек кага. Карагыз әле, дусларым, бәйрәм төсе тәрәзәдәге төрле җемелдәвек утларда, матур бизәкләрдә дә чагылыш тапкан. Кызым, безгә китергә вакыт, бүләкләрне өләшеп бетерәсе бар. Якынлашып килүче 2023 ел белән, дуслар, сау булыгыз!